قد أفلح المؤمنون. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Бер мәзәк искә төшермәкче булам, кардәшләрем. Бер вакытны шулай мәчеттә утыралар бай һәм бер факир утыра икән. Һәр факир әйтә: "Я Раббым, миңа 1000 сум бир, пожалуйста", ди. Теге. Янында бай утыра: "Я Раббым, миңа ди Rolls-Royce-ның соңгы моделен бир әле", ди теге. Теге дәвам итә: "Я Раббым, миңа 1000 сум бир инде". Һәр бу иштә бит инде, бай иштә. Борылды да монарга әйтә: "Слушай, син Аллаһ Тәгалә теге шундый кечкенә дога белән мәшәкать итмә әле", ди. 1000 сум бирә дә тегене җибәрә тегене. Теге китә. Ә бу хәзер борылып тагын: "Я Раббым, миңа сиңа модель Rolls-Royce бир әле", ди теге. Аллаһ субхану ва тааля Куръани Кәримдә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ва ма мин даббатин фил арди илля алаллаһи ризкуха". Җир өстендә ди бер җан иясе юк. Бер җан иясе юк. Кеше булсынмы, хайван булсынмы, кечкенә бер бактерия булсынмы, нинди генә җан иясе булмасын, илля алаллаһи ризкуха. Аллаһ субхана ва тааля өстендә аның ризыгы. Ягъни ризыкны анарга Аллаһ субхана ва тааля бирә. Һәрбер җан иягә ризыкны бирә Аллаһ субхана ва тааля үзе. Ләкин кайбер чакларда, әлбәттә, без кешеләр буларак әйтәбез, сорыйбыз да сорыйбыз: "Я Раббым, миңа бир, бу нигъмәтне, тегене бир". Мал гына түгел, нинди генә булмасын нигъмәт Аллаһдан сорыйбыз. Ләкин Аллаһ субхана ва тааля бирми безгә аны, нишләптер. Аллаһ субхана ва тааля Коръән Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Валау басаталлаһу ризка лиибадихи лабагау фил арди валаки юназзилу бикадари ма яша. Иннаху биибадихи хабирун басир". Әгәр Аллаһ үз колларына ризыгын арттырып биргән булса, күпме язган, ә бу арттырып бирә хәзер. Алар җирдә бозыклык таратырлар иде. Ләкин ул җитәрлек дәрәҗәдә аны иңдерде. Хакыйкатьтә ул Аллаһ субхану ва тааля үз коллар турында хәбәрдар һәм күрә аларны. Аш-Шура сүрәсе 27 аят. Ягъни Аллаһ субхану ва тааля безне яралтты. Ул безнең турында безгә караганда күбрәк белә. Юк инде, хәзрәт, мин үземне беләм бит инде. Но мин бит үзем беләм. Менә хәзер бүгенге көндә миңа акча керә бераз. Мин туганнарга да ярдәм итәм, монда да ярдәм итәм. Гаиләмне дә карыйм, намазын да укыйм. Соң күбрәк бирсә яхшы бит инде. Андый хәлләр, кардәшләрем, булганы бар инде. Аллаһ субхану ва тааля моның турында да әйтә Коръәни Кәримдә: "Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Ва минһум ман ахада Аллаһа ла ин атана мин фадли ланасаддаканна ва ланакунанна минас салихин". Алар арасында Аллаһка вәгъдә биргәннәре бар. Нинди вәгъдә бирделәр? Алар әйтәләр: "Әгәр безгә ул Аллаһ үз фазыйләтеннән тагын да бирсә, дөрестән дә без садака бирүчеләрдән булыр идек һәм салих кешеләрдән булыр идек". Әт-Тәүбә сүрәсе 75 аят. Вәгъдә бирделәр болар. Аллаһ Тәгалә дәвам итә: "Фәләмма атаһум мин фадли бахилу бихи ва тавалла ва хум муъридун". Ул Аллаһ үз фазыйләтеннән аларга биргәч ди, алар саран булдылар. Һәм Аллаһка итагать итүдән җирәнеп кире борылдылар. Шулай ук Ат-Тәүбә сүрәсе 76 аят. Монда гына Аллаһ Тәгалә безгә күрсәтә, без үзебезне, кардәшләрем, белмибез. Без әле нәрсә иртәгә ашагын да белмибез. Нәрсә киләчәктә шул нигъмәт без, безгә бирелгән булса, нинди рәвештә тормышымны алып барабыз икәнлеген белмибез, кардәшләрем. Әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә әгәр дә булса шулай эшләр идем дип, ул бер возможность кына, бәлки шулай булыр иде, бәлки. Ә бәлки юк. Бәлки юк. Монда гына Аллаһ Тәгалә калдырмады шул аларны. Һәм дәвамында әйтә Аллаһ Тәгалә: "Фаақабахум нифакан фи кулубихим иля яума иля яуми ялкаунаху бима ахлафуллаха ма ваадуху бима ва кану якзибун". Үз вәгъдәләрен бозган өчен, ялганнары өчен Аллаһ белән очрашкан көнгә хәтлек Аллаһ Субхана ва Тәгалә аларның йөрәкләренә монафиклык салып җәза бирде. Әт-Тәүбә сүрәсе 77 аят. Әле бу дөньяда бер кеше икенче кешегә вәгъдә биреп аны үтәмәсә, тегесе инде бик каты анарга тырыша җәзаларга, юллары булса, хәлләре булса. Син, син вәгъдә иттең, син вәгъдә үтәмәдең. Аллаһ субхана ва тәгалә вәгъдә бозган өчен тагын да җәза. Әле анда гына карамагыз, бездә дә, бездә дә менә. Әгәр дә без әйттек, без мусульманнар. Ла илаһа иллаллаһ Мухаммад Расулуллаһ. Без Аллаһ белән килешү төзедек. Я Раббым, мин сиңа итагатьле булырмын, ә син миңа киләчәктә җәннәт бирерсең дигән вәгъдә бирәбез. Һәм Аллаһ Тәгалә дә безгә әйтә, әгәр дә итагатьле булсагыз, мин сезгә җәннәт бирәм. Әгәр дә без аны үтәмәсәк, Нәрсә Аллаһ Тәгалә безне факат кына сүзләр белән итәме? Юк. Пожалуйста, җәһәннәм ут. Ул гына түгел, бу дөньяда да бәхетсезлек. Кабердә дә бәхетсезлек. Кыямәт көндә дә бәхетсезлек. Әгәр дә итагатьле булсак, Аллаһ субхану ва тааля инде юмарт. Юмартлыгы белән кыямәт көндә дә рәхәтлек бирә. Кабердә дә рәхәт була. Бу дөньяда да кеше бәхетле була. Бу дөньяда. Шуңа күрә бу сүзләр эшләргә кирәкми дигән сүз түгел. Юк. Эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Бәлки бүген бу безгә хәерсез, иртәгә бәлки шул нигъмәт безгә хәерле булыр. Шуңа күрә тырышырга кирәк. Телисең икән, тырыш, эшлә, Аллаһыдан сора. Хәерле булган вакытта Аллаһ Тәгалә сиңа бирә. Үзебезнең хикмәткә ышанабыз бит. Менә хәтта хәзер менә күп диеталар тоталар кеше. Бу моны ярыймы ашарга, моны ярый. Үзебезнең хикмәткә карап, ашау ягында фильтр ясадык үзебезгә. Моны ашыйм, моны ашамыйм, моны ашыйм, моны ашамыйм. Әле башкаларга да әйтәбез, син моны ашама, чөнки болай болай тегеләй була. Үзебезнең хикмәткә ышанабыз. Ә монда бит Аллаһның хикмәте турында сүз бара. Монда бит Аллаһ субхану ва тааля үз хикмәтеннән я бирә безгә, я бирми. Әле онытмагыз, Аллаһ субхану ва тааля безне безнең әни-әтиләребезгә караганда да күбрәк ярата. Чөнки шул ук әни-әтине безгә кем бирде? Аллаһ. Аларга безгә карата мәхәббәт хисен кем салды? Аллаһ. Аларга көч-куәт безне төннәрен карарга. Әле ул вакытта памперслар юк иде. Исегездәме? Памперслар юк иде. Төннәрен караганда кем көч-куәт салды? Аллаһ субхану ва тааля. Аллаһының мәхәббәте безгә караганда тагын да зуррак. Бу әни-әтинең түбәнсе түгел, юк, әлбәттә. Әни-әти иң, иң безне каты яраткан кешеләр бу дөньяда. Ләкин Аллаһының мәхәббәте белән аларның мәхәббәтен чагыштырып булмый. Аллаһ субхану ва тааля үз хикмәтеннән бу дөньяны факирләргә һәм байларга бүлде. Һәм кызыгы нәрсә? Факирләрнең өлешен байларның малын да эшләде. Һәм әгәр дә һәрбер бай кеше факир малын чыгара торган булса, мәсәлән, шул ук зәкәттән булсын, факир кешеләр дөньяда калмаслар иде. Бер районда эшләгән идем. Безгә сер буенча әйткәннәр банкта. Иң байлары монда, ну, татарлар дип әйтик. Ә хәзрәтләре шул район буйлап һәрбер организацияне сорап йөри. Слушай, газга утка бир әле, газга утка бир әле, газга утка бир әле. Әйтәсең килә, бу ялган түгел, бу хакыйкать. Әгәр дә һәрбер бай кеше зәкәтен чара торган булса, фәкыйрьләр калмас иде. Бу Аллаһның кагыйдәсе. Икенче яктан, кардәшләрем, без бит мәхәббәткә сөйләшкәндә, әйдәгез мәхәббәткә карыйк бу дөнья һәм киләчәк дөнья өчен. Ризыкны да әйдәгез шулай карыйк. Ярый, бу дөньяда ризыгым азрак булды. Ә бит кыямәт дәвам итә. Әле теге дөньяда да кубарып, кубарып чыгасыбыз бар бит. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи ва нәрсә? Минем өммәтемнән ди, Тирмизида килгән хадис, минем өммәтемнән факир булган мусульманнар ярты көн алдан керерләр икән җәннәткә. Ну чол ярты көн инде? Ну 12 сәгать бит инде. Ага, булыр, кардәшләрем. Пәйгамбер дәвам итә. Ярты көн ул 500 ел. 500 ел алдан җәннәткә керерләр. Безнең тормышка караганда бишкә я алтыга мәртәбә күбрәк. Ярты көне. Һәм кыз, кыз, кызык карасак, кайбер кешеләр арасында шундый ялган фикер йөри. Әгәр дә Аллаһ Тәгалә миңа нигъмәт бирде, димәк, ул мине хөрмәтли, ярата, димәк. Әгәр дә бер нәрсә бирмәде икән, димәк, яратмый. Аллаһ субхана тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: "Фәәммәл инсан иза ма бталаху раббуху фәакрамаху ва нә'амаху фәякулу рабби акраман." Раббың кешегә үз рәхмәтеннән нимәт белән имтихан кылса, ягъни нимәт бирсә, кеше Раббим мине икрам итте, мине Аллаһ Тәгалә хөрмәтләде ди. Әй, ничек рәхәт яшәргә, Аллаһ Тәгалә мине хөрмәтләде. Ва амма иза ма бталаху ва кадара алейхи ризкаху фаякулу рабби аханан. Инде ул ризыгын тар итеп бирсә, чикләсә кешене, кеше инде әйтә, Раббым мине түбәнсетте. Әл-Фәҗр сүрәсе 15-16 аятлар. Күп кешеләрнең малы, ризыгы акча, акча диләр. Кардәшләрем, акча түгел генә. Акча гына түгел ул, кардәшләрем. Һәм бер яктан, икенче яктан шуның белән бәя бирелми. Аллаһ Тәгалә безне хөрмәтләдеме, яисә хөрмәтләмәдеме, малыга карап аның бәясе бирми, бирелми. Менә әгәр дә Аллаһ Тәгалә сезгә иман биргән булса, Изгелек кылырга фурсат биргән булса, менә ул Аллаһ Тәгалә хөрмәтләде дигән, дигән сүз. Чөнки әгәр дә без изгелек кылдык икән һәм Аллаһ Тәгалә нинди булса да сәбәп белән ул изгелекне эшләргә безгә бирми, карга кирәк, карарга кирәк. Бәлки без каядыр гөнаһ кылганбыздыр. Чөнки бу дөньяда мусульманнарга карата шундый җәза бар, әгәр дә ул гөнаһ кылса, анарга Аллаһ Тәгалә кайбер изгелек кылырга бирми. Шуңа күрә изгелек кылырга форсат бар икән, димәк, Аллаһ Тәгалә сине хөрмәтли. Аллаһ Тәгалә сине хөрмәтли. Бер вакытны миллионлаган акчасы инде бер бер, бер кеше булган, мусульман кеше. Һәм инде ул баласы малай да кыз бар иде. Хатыны белән барганда бу машина белән әйләнә дә, хатыны үлә, үзе хәрәкәтсез кала, инвалид булып кала инде. Һәм моның утыручысы була. Бердән бер көнне имамны чакыра. Имамы килә, бу аның иптәше булган. Хәзрәт карар ди. Олы балам, малаем китте башка дәүләткә укыйм дип. Кызыма ире минем яныма килергә рөхсәт бирми, әгәр дә килсәң талак итәм ди. Шуңа күрә кызыма әйттем, килмә дидем. Утыручы көне буе минем белән утыра ди. Бер җирдә аркам кашына, анардан оялам сорарга кашырга ди. Кашучы ди әле беразны. Әлбәттә, теге кашый инде әйтә. Соңына әйтә, хәзрәт, әгәр дә миңа хотя бы бер кулның ниәмәте кайтып, менә шул аркамны кашырга мөмкинчелек булса иде, бөтен булган малымны бирер идем ди. Кардәшләрем, бу бай кешеме инде? Бу бай кешеме? Бу факир. Бу факир. Чөнки ризык акча белән генә саналмый ул. Ризык ул син хаваң булсынмы, суларга мөмкинчелек, балаң, кардәшләрең булсынмы, иманлы балаларың, дога кылучы балалар булсынмы, әниең, әтиең исән сау. Менә ул ризык, кардәшләрем. Иман иң зур ризык. Белем, белемне тәҗрибәгә кертү ул шулай ук бик зур ризык. Харун ар-Рашид, сез аны беләсез, кардәшләрем. Аның вакытында территориясе бик зур иде. Һәм ул әйтәдер, яңгырга кайда гына яума, барыбер синең нәтиҗәң миңа кайта. Бердән бер көнне ул хәзер бер стакан су салкын алды да, эчер алдыннан бер кеше Ибн Самак дигән бер кеше сорау бирә. Кара әле, патшабыз, әйт әле ди. Әгәр дә бер тамчы су калмыйча, менә шул бер стакан булса, салкын су, күпме малыңны бирер идең, менә шул, ну шуны эчәр өчен ди. Теге әйтә, ярты малымны бирер идем. Без аны хәзер аңламыйбыз, ләкин уйлап карагыз, менә хәзер сез менә сусадык, су юк. Әле белмибез кайчан су була. Шул дәрәҗәдә сусарга мөмкин, хәтта бөтен нәрсәне бергә бирергә әзер буласың. Бу әйтә, ярты малымны бирер идем. Ярый иде, теге эчеп алды да, хәзер ярый ди. Ә менә хәзер икенче сорау ди. Хәзер менә син суны эчкәнең бит. Һәм менә шул су чыгыр өчен. Менә син эчендә калды ул чыкмый. Менә чыгыр өчен күпме бирер идең ди. Шул суың чыгыр өчен синнән. Икенче ярты малымны бирер идем ди. Почкаларда ташлар булганда аны бит сизәсең, бик авыр бит инде ул. Шул вакытта теге кеше әйтә, Эш я кардашым, Аллаһ сиңа файдасын бирсен. Ә менә хәзер карагыз нәрсә әйтә. Ни бу дөнья түбәнсетелгән, бер йотым суның бәясе дә тормый. Бер йотым суның да бәясен тормый бу дөнья. Шуңа күрә, әгәр дә берәр нигъмәт, акча булсынмы, башка нигъмәт булсынмы, безне имансызлыкка этә икән, Аллаһ сакласын. Иманлы булып факир булу хәерлерәк. Иң зур байлык, кардәшләрем, иман. Әгәр дә кеше бу дөньяда инвалид була торып иманлы булса, бу дөньяда сабыр итә, кыямәттә аяклары да, куллары да булачак, Алла бирсә, ләззәттә булачак. Ләкин әгәр дә кеше бу дөньяда сау-сәламәт була торып, имансыз булса, бу дөньяда ләззәтләнә беразына, аннары киресенчә газапланыр. Бер кыямәт көненә бит ан 50 мең ел. Шуңа күрә, кардәшем, Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә әйтә: Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Я айюһаллазина аману ла тулһикум амвалукум ва ла ауладукум ан зикриллаһ. Эй иман китергән бәндәләр, сезнең малларыгыз, сезнең балаларыгыз Аллаһыны искә алудан аермасын. Алай эшләгәннәр хәсрәттә булачак. Аль-Мунафикун сүрәсе 9 аят. Киресенчә, Аллаһ Субхану ва Тааля безне өйрәтә эшләргә, ләкин ике дөньяны да алып барырга. Фабтагу индаллахи ризка ва'будуху вашкуру лаху илайхи турҗаун. Аллаһыдан ризык эзләгез, аңа гыйбадәт кылыгыз һәм аңа шөкер итегез. Аль-Анкабут 17 аят. Аллаһ Субхану ва Тааля бу дөньяда иманы булмаган кешегә ризык биргәч, неужели ул иман булган кешегә ризык бирмәс? Неужели имансыз булган кешеләргә Аллаһ Тәгалә ризык бирә торып, иманлы булганнарга, итагать итүчеләргә ризык бирмимени? Әлбәттә, ризыксыз, кардәшләрем, калмабыз. Онытмаска кирәк. Пәйгамбер Мухаммад саллаллаху алейһи ва ахырда хадисне китерәсем килә. Хәбәр бирде Аллаһ сүзе турында. Аллаһ әйтте: Эй Адәм баласы, миңа гыйбадәт кылыр өчен буша, вакытыңны тап, буша миңа гыйбадәт кылыр өчен. Мин синең йөрәгеңне баетырмын һәм хаҗәткә киртә куям, куермын. Ягъни хаҗәт сиңа килмәс. Әгәр дә ди алай эшләмәсән, йөрәгеңне мәшәкать белән тутырырмын һәм хаҗәттән киртә куймам, ди. Бу хадис сахих Тирмизидә килә. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә дә әйтә Коръән Кәримдә: "Я айюһан нас, антумул фукарау илаллаһи, валлаһу хуал ганиюл хамид". Эй кешеләр ди, сез Аллаһка мохтаҗ. Без Аллаһка мохтаҗ, без Аның кануннарына мохтаҗ. Без Аллаһсыз бер нәрсә дә эшли алмыйбыз. Без Аллаһсыз бәхетсез дә бәхетле дә була алмыйбыз. Без Аллаһсыз ризык та таба алмабыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезгә насыйп иләсә иде, Аллаһыдан ризык сорап, Аллаһ Тәгалә хәерле ризыклар биреп, шул ризыкны имтихан Ла илаһа иллаллаһул азимул хәлим.